ол башкаларны дәртлендерәсәк, илһамландырасак, яңа максаттар куярга, ул максаттарга ирешергә, дур хыялдар куярга һәм шул хыялдардан куркмай алга барырга дигән аңлата. Ошо геройларның хаталарын кабатламакка, уларның тәҗрибәһенә таянып артыбында эш итәргә һәм ошо геройларга карап, мин дә шуны булдыра алам дигән уйлар тууган өчен безнең яшьләребездә без бу проектта һәм китапты сыгардык. Булды, рәхмәт. Нимәне яратам, мин шуны сәхифәмдә һөйләп барам бит инде. Уйламаганда кешегә охшай икән. 90 елларда шул милли темага кызыксыну була торган. Ошо күренеште милли теманы кызыксындыру, күзәтеп торабыз, куанып торабыз. Шуңа һөйләп барабыз инде. Рәхмәт, хәтер торабыз дип билем калды. Нормально все. Анда ты соединяй. Hala kayını balam ne olur? Şaytam da. Ali Ahmediyeva. Kadar var. Nihayet başlanıp ana şu var, bir tane benim anam hemen şu ayda. Etkende sağlık. Наши герои живут в Башкортостане, Африке и Австралии. Цели проекта